Әссәламегаләйкүм, хөрмәтле дин кардәшләребез, яраткан тамашачыларыбыз. Аллаһының рәхмәте белән изге гамәл, хаҗ кылучылар Согуд Гарәбстанындагы сәфәрдән исән-имин йөреп кайтты. Хаҗи һәм хаҗияләр хөрмәтенә Шикәрчеләр микрорайонындагы мәчеттә корбан ашы уздырылды. Без исә хаҗилар белән аралашып, аларның изге сәфәрдән алган тәэсирләрен яздырып, сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Безгә бу ел иптәшем белән хаҗ гамәлләре кылып кайтырга насыйп булды. Мин 2 ел элек Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән умрада булып кайткан идем. Анда умрага баргач, Аллаһ Тәгаләдән сорадым, иптәшем белән хаҗ, олы хаҗ кыласы килә дип, бик Аллаһ Тәгалә ялвардым. Менә күп тә үтмәде, 2 ел вакыт. Ният ниятләгән идек. Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән икәү әлхәмдулиллаһ иптәшем белән хаҗ гамәлләре кылып кайттык. Хаҗда без Мөслим тур буенча бардык. Безнең руководительләр Нижнекамскидан иде. Группа Чаллыдан, Нижнекамскидан. Җитәкчебез бик шундый тәҗрибәле кеше иде, безгә бөтен нечкәлекләрен аңлатып, балаларны җитәкләп йөргән кебек күрсәтеп йөрде, гамәлләр кылырга ярдәм итте. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булсын анарга. Хаҗларыбыз Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Баручыларга да минем теләк шундый җитәкчеләр белән барырга насыйп булсын. Гамәлнең үзенең авырлыклары бар, үзенең җиңеллекләре бар. Аллаһ Тәгалә барсын да җиңеллеген дә бирә. Минем теләк шул, баручыларга насыйп булсын. Гамәлләр кылып кайтырга изге җирләрдә булып. Амин. Күптән хыялландык инде барырга. Ул бит инде безнең бишенче багана барырга. Бардык, җыелдык инде, исән-сау барып кайттык. Бик ошады. Юл инде әзрәк автобус белән күбрәк барырга туры килде, ансына түзәргә була. Барлык гамәлләрне дә үтәп кайттык, Раббым, хаҗларыбыз инде кабуллардан булсын. Миңа бик ошады инде. Сауд Гарәбстанында инде анда тау-таш арасында яшәп ятсалар да, бик бәрәкәтле тормышта торалар инде аларның. Юл саен инде автобус барганда, юл саен туктатып инде анда безне чәйләргә алалар инде, кунак итәләр, автобусларны туктатып инде күчтәнәчләр бирәләр анда, су, фруктыларны күп бирделәр, шулхәтле барганда инде, кайтканда да шулай ук. Сауд Гарәбстаны читенә җиткәч инде пограничниклар, паломникларга подароклар әзерләгәннәр, күчтәнәчләр, сулар бик шундый яхшы мөгаләмәдә каршы алдылар безне. Миңа инде бик ошады. Барыбыз өчен дә дога кылдым инде мин, туганнар өчен дә, җитәкчеләр өчен дә, бергә эшләүче иптәшләрем өчен дә, күршеләрем өчен дә. Барсының да инде, барсына да дога кылдым Гарәфә тавында инде. Анда бит инде 6 сәгать утырасың, 6 сәгать дога кылып утырасың. Шунда инде берсен дә калдырмаска тырыштым. Бәрәкәтле тормыш сорадым инде, исәнлек, саулык сорадым, илебезгә тынычлык сорадым инде, тыныч сау булсын илебез, барсына да шулай. Исән сау булыйк, авырулар бетсен дидек инде, авырулар булмасын дидек. 2019 елда умрага сәфәр кылырга насыйп булды безгә. Шунда ниятләгән инде, уйламаган да идек. Тагы безгә насыйп булсын олы хаҗлар үтәргә дип балалар белән. Аннары үзем умрадан кайткан вакытта ирем минем намазга килгән иде. Шушы бик зур булды безнең өчен дә, бик зур шатлыклар. И ул үзе дә без мин диягәр ди, насыйп булса олы хаҗ кылырга ниятем бар ди. Менә без шуның белән 2 ел киттек. И беренче билге булуга Домыртадан инде что ачыла юллар, без сразу барып Казанга түләп тә куйдык, иң беренче группалардан. Бардык, Аллага шөкер, барысы да искиткеч булды. Ничек безне каршы алдылар анда, яхшы отельләр, искиткеч, сөйләп бетерерлек түгел. Муздалифәгә баргач безне хан кызлары кебек урнаштырдылар, ашаттылар, 3-4 мәртәбә ашау, эчү, менә искиткеч инде, андый хәлнең булганы юк диделәр. Бу шуның кадәр теге ябылып торгач та безне кеткәннәр ахрын. Шул кичерешләр күп, бөтен национальность баштагы вакытта бер-беребезгә ияләшәлмәдек. Анда бит инде бөтенесе. Таджикта, үзбәкләр дә барсы да. Уже без ике көннән бер туганнар кебек яши башладык, барыбыз да. Аллаһның рәхмәте киң. Гарәфә тауларында булдык. Анда барысы да искиткеч. Нәрсә телисең, шул кабул була икән. Менә уйлыйсың, менә шушы хәл була. Уйлыйсың, менә шуны күрәсем килә дип шулай була. Таш атуларга да алып бардылар, бик әйбәт булды. Иптәшләребез бик әйбәт ия Чаллы шәһәреннән Мөхәммәд хәзрәт безне алып барды. Бер группа туплады. Ул искиткеч япь-яшь булса да, иптәше Миләүшә белән Миләүшә хатыннарны бер группага җыйды. Мөхәммәд хәзрәт тоже бик әйбәт булды безнең өчен. Барысын да эшләп тордылар. Бу әкият кебек булды барысы да. Тәэсирләндергән әйбер тошты безне Аллаһ Тәгалә миллионлаган кеше арасыннан шунда чакыруы. Аның бөтенесенең исе китте. Ул уйламаган җирдән безнең җирәкләргә кереп, менә шушында барасыгыз килмиме дигән белән, менә шушы тәэсир булды. Ник, ник без генә, менә без сорауны бирдек. Ник без? Иң беренчесе шушы булды. Аннары андагы корольләрнең безгә мөгалләмәсе. Анда анда искиткеч, анда әйтеп бетерерлек түгел. Шуның кадәр теге шатланып киткән кебек безнең бу халыкны барыбызны да олы хаҗлар ачылганын. Шул и халыкларның бердәм булулары. Пәйгамбәрләребезнең зияратларына бардык. Алар насыйп булды безгә. Аллага шөкер, теге умраларда булмаган, насыйп булмаган, күпме генә йөрсәк тә, күпме генә әйләнсәк тә, бу группа җыеп, безне үзебезне алып бардылар группаларны. Мин бардым энем белән, энемнең хатыны белән и улым белән бардык. Бик җиңел үттек хаҗларны, Аллаһ Тәгалә ярдәм бирде, шуның сизелмәде дә. Анда теге анда бит инде йокы да юк бит инде алай үзеңчә, кая ничек эләгәсең, шулай йоклап аласың. Миздәлифәләрдә бит инде йокламыйча кунасың бит инде ачык һаваларда. Аннары Минада бит инде анда теге кабер урын дип әйтә инде кеше саен. Менә шунда аңлыйсың инде, менә ярый әле ул теге каберләрдә шулай җыелышып сөйләшеп утырып булса. Все-таки анда бит бар да мөселман халкы, бездә бар да в основном бөтенесе урысча белә, теге татарча белмәсә, теге таджиклар да бар инде. Пенза яныннан кызлар бик күп иде, яшьләр, шундый матурлар бит әле ирләре белән килгәннәр. Ну, ир-атлар аерым тора бит, хатыннар аерым тора. Бик җиңеллек белән үттек без хаҗларны. Барып кергәннән алып чыкканча исемдә бер әкияттәге кебек. Рәхәтлек, только рәхәтлек. Андый авырлык күрмәдек без. Шундый җиңел булды, шундый рәхәт булды безгә. Аллаһ Тәгалә көтмәгәндә генә безне үзенә кунакка чакырды. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре белән быел хаҗларыбыз ачылды. Пандемия вакытында Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире белән хаҗга бара алмыйча калдык бит инде. Аллаһ Тәгалә җиңеләйтте быел хаҗиларыбызга Татарстаннан һәм гомумән Россиядән һәм гомумән мөселман дөньясыннан хаҗлар кылырга. 65 яшьтән өлкәннәрне алмадылар быел, ләкин өметләнәбез киләсе елга аларга да мөмкинчелек туар дип. Менә шушы олуг гыйбадәтне Аллаһ Тәгалә җиңеләйтте. Быел кылырга кешеләре дә әзрәк иде. Мәккә шәһәрләрендә җиңелрәк тә булды хаҗ. Күбесе шундый отзывлар белән килә. Бик әйбәт итеп, альхамдулилла, Диния нәзарәтенең Думарты хаҗ дигән оешмасы бик әйбәт итеп хаҗны оештырган, альхамдулилла, табиблары да җитәрлек, урыннары да җитәрлек. Аллаһ Тәгаләнең ни'мәтенә ирешеп кайттылар, альхамдулилла. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, чираттагы тапшыруыбыз азагына якынлашты. Бүгенге чыгарылышыбыз сезнең өчен эчтәлекле, ә алган мәгълүматлар киләчәктә хаҗга барырга ният итүчеләргә кирәкле булыр дип уйлыйбыз. Киләчәктә Ислам нуры тапшыруында нинди тема яктыртылуын телисез? Бу хакта экрандагы телефон аша безгә хәбәр итә аласыз. Мин сезнең белән саубуллашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. أنت يا ملهم شعب أن يبر عشت كم حققت للشعب مراد.